скорый помощь калдырып киткен. Больницка не оформлен. Кая отырган киши сагат 2-ден 8-ге хәтле. Аңа беркем җавап бирмәй. Время смерти менә 20 сагат 10 минут. Скорый помощь китереп ташлаган моны 5-нче больницага. Шимбә көнне сагат 2-дә, кичке сагат 8-дә үлгән ул. Кичке 8 толып 10 минутта. Шумынчы димәк ул сиратта утырган була, КТга, үпкәсендә КТ ясатырга. Шушы сиратта үлгән булырга тиеш ул. Әйттеләр, КТны 5-6 сәгать көтәләр дип. Ошонда үлгән булырга тиеш. Инсульттан, инфаркттан. Монда алары язылмаган. Әйберләрне үзе җыйды. Үз аягы белән чыгып китте. Менә шушы хәл. Температурасы инде 37-дә, 5 иде. Ансын төшерә алмадык. Ничә көн буе. Каядыр беренчеләрдән булып безгә бирделәр. 150 кеше менә җомга, шимбә, ял үлгәннәрне ярырга ди. Анда машина куярга урын юк ия. Менә шуннан аңлабыз хәлне.